قال <applause> <سؤال> عليه الصلاة والسلام في <applause> أمر صلى الله عليه وسلم ايت إن الله تعالى كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفرته وليرخ ذبيحته الله <ألاح> <نفسنا> يخشيت ناسنا يغشيته Әгәр сез утырыс икән, иң яхшы ягъы, иң яхшы рәвештә утыргагыз. Хадис ми бисән хадис укыдым. Ким, э, Пәйгамберу саллаллаһу алейһи сәлләм әйтте, ким иҗагы калды та яланың бер тусуында бер беренче тапкырган утыра диде. Аңа ничә хасанат, ничә яхшы гәмәл языла? 100 ягъ яхшы гәмәл языла дидек. Ә кем инде ике тусуында, ике тапкырда утыра? э ике сәүдә утыра, ана шуның кадәр, шуның кадәр хәсәнәт язларга дидек. Һәм өченче, шуның кадәр, шуның кадәр патрисме. Шуңа күрә, һәм инде шундый Рәббигә мәзәдәтте, агар утыра икән, иң яхшы рәвештә утыргазыды. Хайванны чалсагыз, иң яхшы ысул белән чалгыз. Хәрбигез пишагын үткәннәсин, һәм шалаған хайванның гъзапламасын.